Йорт хайваннары. Ишәк. Ишәк. Ишәк хуҗалыкта йөк ташу өчен тотыла. Ул үлән һәм кукуруз яратып ашый. Тәкә. Тәкә. Мөгезле, авыр гәүдәле хайван. Тәкә сөзешергә ярата. Ул бик җитез һәм көчле. Сарык. Сарык. Сарык башка хайваннарга караганда шәп ишетә. Аның зиһене дә яхшы. Сарык йоныннан җылы ыек баш бәйлиләр. Кәҗә. Кәҗә. Кәҗәнең сөте бик файдалы. Кәҗә сөте, оеткылары кешегә дава. Кәҗә теләсә нәрсәне кызыгып ашый. Аеруча яшелчә ярата. Сарык бәрәннәре һәм кәҗә бәтиләре тугач та аякка басалар. Алар шук һәм шаян. Дуңгыз. Дуңгыз. Дуңгыз исләрне яхшы тоя. Шуңа күрә ул кайда булса да өенә юл таба ала. Дуңгыз бәбиләре 6 ай эчендә 100 килограммга кадәр үсә ала.